Танылган тарихчы һәм язучы. Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе. Татарстанның фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт премиясе лауреаты. Хади Атласи исемендәге бүләк иясе. Урта гасыр Идел буе һәм гомумән Евразия, Идел буе Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы, Кырым һәм башка татар ханлыклары. Тагын да илгәрләрдән Төрки каханлыгы, Дәшті Кыпчак тарихы буенча абруйлы белгеч Равил Габдрахман улы Фәхретдинов 1937 елның 14 мартында Татарстанның Балтач районы Кариле авылында хезмәткәр гаиләсендә туа. 1963 елда Казан дәүләт педагогия институтының тарих филология факультетін, 1966 елда СССР Фәннәр академиясе Казан филиалының Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм тарих институты каршында аспирантура тәмамлый. 1968 елда Мәскәү дәүләт университетында кандидатлык, 1990 елда шунда докторлык диссертацияләрен яклый. Равил Фәхретдинов тарих фәненә, археологияга өметле яшь эзләнүче булып килеп керә. Университетның түбәнге курсларыннан ук Татарстанның урта гасырлар археологиясы белән кызыксына башлый. Шул вакытларда булачак галимнең фәнни кызыксыну даирәсе ачыклана. Идел буе Болгар дәүләте һәм Казан ханлыгы чоры. 1959 елдан башлап ул республиканы һәм аңа чиктәш төбәкләрне тоташ кылачлаган Татарстан археологик экспедициясе эшчәнлегендә катнаша. Соңрак үзе отряд белән җитәкчелек итә. Экспедиция тарафыннан 1200-дән артык археология истәлеге ачыклана һәм тикшерелә. Күп еллык эзләнүләр нәтиҗәсе булып Идел буе Болгар дәүләте, Алтын Урданың Болгар улысы һәм Казан ханлыгының археология истәлекләре тупланмасы һәм картасы барлыкка килә. Археологик һәм тарихи белемнәр хәзинәсен тәшкил иткән әлеге саллы хезмәт 6 томлы Татарстан АССРның археологик картасын 1981-90 еллар арасында рус телендә дөнья күргән археологическая карта Татарский АССР җыентыгын төзү өчен нигез була. 50 еллык фәнни эшчәнлеге дәвамында Равил Фәхретдинов 300-гә якын фәнни хезмәт, 30-дан артык китап язып бастыра. Алар арасыннан Ташлар моңы, Очерки по истории Волжской Булгарии һәм татар, рус, инглиз телләрендә дөнья күргән татар тарихы китапларын гомуми белем бирү мәктәпләре өчен язылган. Татар һәм рус телләрендә берничә тапкыр басылып чыккан татар халкы һәм Татарстан тарихы, История татарского народа и Татарстана дәреслеген айырып әйтү кирәк. 1997-2006 еллар арасында ул үзе нигезләгән, үзе үк баш мөхәррире һәм төзүчесе булган Татарская археология журналының 19 санын нәшер итә. Равил Габдрахман улы Фәхретдинов үз хезмәтләрендә татар халкы тарихына карата совет чоры парадигмасы кысаларыннан чыга һәм алмашка оригиналь гомум милли татар тарихы концепциясын тәкъдим итә. Хәзерге татар халкының этногенезын, сәяси һәм мәдәни үсешен үтә бер яклы совет тарихчылары, этнографлары, филологлары хезмәтләрендә 1944 елдан соң өстенлек итә башлаган Болгар карашыннан аңлатуга каршы буларак, галим татар халкының барлыкка килүен өйрәнү проблемаларына яңаша якын килә. Бу иң беренче чиратта татар халкының гаять зур үзәк Евразия киңлекләрендә күп гасырлар дәвамында яшәгән борынгы бабаларының һәм шулай ук татарларның үзләренең дә дәүләтчелекләре тарихына нигезләнә. Археология һәм тарихны тирәнтен өйрәнгән галимнең гомер юлы югары дәрәҗәдәге профессиональ намус һәм гыйльми зыялылык, фәнгә һәм татар халкына ихлас бирелгәнлек өлгесе. Табигать аны башка сәләтләр белән дә мул бүләкли. Нишкә музыкаль тоемлы, күркәм тавышлы, җырчы гармунчы да, татар теленең нишкәлекләрен белеп язучы каләм остасы да ул. Милли көйләрдән,
Тукай һәм Дәрдемәнд шигъриятеннән фәнни эшчәнлегенә илһам һәм көч алган галим бу ике шагыйрьнең барлык диярлек әсәрләрен яттан белә. Үзенең 1973 елда дөнья күргән беренче китабын яшь җырчыга, бүген һәр татарга билгеле Илһам Шакировка багышлый. Равил Фәхретдинов тарихи проектларының байтагын тормышка ашырырга өлгермәстән озакка сузылган авырудан 2014 елның 10 мартында вафат була. Казанда мөселман зиратында җирләнә.